Hürmetli dostlar. Firdus. Hürmetli dost. Asan ekende bik taşатын ошондай елды мотор деп болоткан үшін. Я очень рад, что провожаем этот год так красиво, так по-дружески, так по-настоящему. С Фирдус Тимаевым. И хочу, на самом деле, пожелать вам только, ребята, здоровья. И чтобы все вот эти непонятные ситуации, все вот эти непонятные отношения оставить позади. И чтобы вот эти болезни, ковидные, все дела остались тоже позади. В новом году хочу пожелать только вам здоровья, дружбы и взаимопонимания. Шулай достар, менә быел төрле вакыйгалардан торды. Без инде Радик белән чыннан да әзрәк аңлашмашанлар булды. Без инде бүген чыннан да шәннегетерчә күп кысыштык, нокта куйдык. Шуңа күрә инде егет кеше теге ничек дип әйтим, шулай булырга тиеш, бер сугышырга тиеш, кул биреп дуслашырга тиеш. Шуңа күрә инде барыгызга да исәнлек, саулык, иҗатыбыз гөрләп торсын. Ике республика матур яшәсен, дус яшәсен, туган яшәсен. Шуңа күрә барыгызы да яңа еллар белән, менә яңа елга, яңа адымнар белән, яңа энергия белән һәм бөтен булган начар энергияны артта калдырып, только вперед. Яңа еллар белән. Алла верса. Яңа елда яңа концертларга күрергә. Насыйп булсын. Встретимся на концертах. Ура! Ура!